Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһ Тәгалә безгә татарларга мөселман булырга, ислам динен кабул итәргә насип итте. Әлбәттә, ислам дине безнең өчен якын, кадерле, гырыф-гадәтләре безгә үтеп кергән дин. Шулай да кайберәүләр әле үзләренең татарлыгын диннән айырырга тырышалар. Һәм шулай булса да, син кем соң дин ягыннан дип сораганда, җавап бирәбез: мөселман дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә үзенең бер хадисендә: әгәр дә сез иман китерсәгез, мөселман булсагыз, мин ди сезнең өчен балагызга һәм әти-әниегезгә караганда да якынрак булырга тиеш ди. Безгә сорасалар, синең өчен кем якын? Пәйгамбәрбезме саллаллаһу алейхи ва саллям, әллә әти-әниеңме, балаңмы дисәләр, без нәрсә дибез? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дибез, күз дә йоммыйча. Чөнки без бу җавапны беләбез. Һәм акыл, логика безгә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям якынрак булырга тиеш ди. Хәзер инде икенче мисалга күчик. Әгәр безгә балабыз килеп әйтә икән: әти, әни, миңа машина кирәк. Без йөгерәбез, кредит алабыз да машинага алып бирәбез. Машина алып бирәбез шушы балабызга. Безгә әтиебез әйтә: улым, кызым, савыт сабаны юып куй, идәннәрне суырт, менә бу эшне эшлә, хайваннарны кара. Без йөгерәбез, эшлибез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтә: намаз укыгыз ди. Без әйтәбез: юк инде, картайгач. Ураза тотыгыз ди. Ашамыйча булмый бит, эшләргә кирәк ди. Садака бирегез, үзебезгә дә җитми бит ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәндә, без никтер аның әйтүләрен, аның киңәшләрен, я булмаса үгет нәсихәтләрен күрмәмешкә салышабыз. Яраткан кеше белән шулай эшлиләрме? Яраткан кешенең әйткән сүзенә игътибар итмиләрме? Әти-әниебез әйтсә яки балабыз әйтсә, игътибар итәбез бит. Аларны якын күрәбез бит. Беләбез, чөнки алар үпкәләргә мөмкин. Әти-әниебез бездән дару сораса, авырып китәргә мөмкин, даруны бирмәсәк. Әгәр дә хәлләрен белешергә бармасак, алар да, мөхтәрәм кардәшләр, безгә рәнҗергә мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның әйткән киңәшләре, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның безнең өчен әти кебек, әни кебек, я булмаса безне яраткан кеше буларак биргән киңәшләре дә мөһим түгел микән соң безгә? Менә шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: мине ди күбрәк яратыгыз, балаларыгызга, әтиләрегезгә, әниләрегезгә караганда ди. Моның икенче бер сыйфаты да бар. Әти-әниләребез, балаларыбыз кыямәт көндә бездән ваз кичәчәк. Ягъни балабыз килеп әйтә: әти, мин сине белмим, мин сиңа савапны бирергә теләмим. Әти-әниең әйтә: улым, кызым, савабыңны бир әле, я булмаса ярдәм ит әле миңа дип әйтәчәк. Син: юк, әтием, әнием, минем үземә дә юк әле, үземне кайгыртам әле мин диячәксең. Синнән ваз кичәләр шушы яраткан кешеләрең. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безнең өчен шафагать кыла. Аллаһ каршына килеп әйтә: я Рабби, бу бәндәм минем өммәтемнән иде. Мөселман булды, иманлы булды, зинхар аны җәннәткә керт, гөнаһларын кичер дип безнең алдыбызда шафагать кыла. Безнең өчен яклап чыга. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның безне яратуы. Шуның өчен дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безнең өчен әти-әни безгә караганда да якынрак, кадерлерәк. Без аны якын итәбез. Аның киңәшләрен, сүзләрен тыңлыйбыз. Менә әти-әниләребезне дә без яратабыз Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аркылы. Шуны аңларга кирәк. Пәйгамбәребезне һәм динебезне яраткан бала, ул һәрвакыт әти-әнисен яратачак. Бәлки кемдер уйлыйдыр монда кинчелек сәбәпле, мәсәлән, ничек инде ул ниндидер бер күрмәгән Пәйгамбәрне күбрәк яратсын, әти-әнисен әзрәк яратсын дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны күбрәк яраткан саен, Аллаһ Тәгаләне күбрәк яраткан саен, бала әти-әнисен дә күбрәк ярата. Әти-әни баласын күбрәк ярата. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, ислам дине безгә кемнедер
читкә куеп кемнедер айрым яратырга түгел, ә бәлки менә аларның урыннарын билгеләргә куша. Кадерлелек буенча билгеләргә куша. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, шушы үзебезгә дөрес кадерле кешеләребезне сайласак иде. Дөрес кешеләрне үзебезгә якын айтсак иде, аларның үгет насихатларын, киңәшләрен тыңлап яшәсәк иде. Шул вакытта үзебезгә дә мөхтәрәм кардәшләр бәхетле тормыш килер. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.